Мин Садыков Алмаз Редив улы Апас районы Биюш урта мәктәбенең 7нче сыйныфында укыйм. Сеңлем Ясминә белән бар яктан да килгән тырыш үрнәк гаиләдә бәхетле балалар булып үсәбез. Мин укудан тыш та күп нәрсәләр белән кызыксынам, сәнгатькә тартылам. Кечерәк сыйныфларда район үзәгендәге боз сараена хоккей түгәрәгенә йөрдем. Тик сәнгать өлкәсе, бигрәк тә баянда уйныйсы килү теләге үзенә ныграк җәлеп итте. Инде берничә көнне баянда яратып уйныйм да. Мин әле биергә дә бик яратам. Мәктәп һәм район күләмендәге чараларда татар егете биюе белән чыгышлар ясыйм. Миңа бу шөгыль бик ошый. Әнием белән сеңлем җыр башкарса, мин сәхнә күрке булып тамашачыларны шаккатырам.